Галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз. Аның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я әйюһәлләзина аману тақуллаһа хаққа туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ягъни аның әмерләрен тиешенчә үтәгез, аның харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә үлүдән, ягъни Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Азиз кардәшләрем, без сезнең белән яшибез дөньяда. Дөнья ул сынау йорты. Һәм Аллаһның хикмәте белән без бу дөньяда бик күп күңелләребезне күтәрә торган, безне шатландыра, сөендерә торган Аллаһыдан нигъмәтләр алабыз. Шушы нигъмәтләргә ирешеп, шул җиңүләргә, хәерле нәтиҗәләргә ирешеп, безнең күңелләребез күтәрелеп китә. Без шатланабыз һәм күңел күтәрелгәч, безнең тагын да алга барасы, тагын да өскә менәсе, тагын да көрәшәсе килә. Һәм чыннан да без күрәбез, Аллаһ Тәгалә биргән шушы физик безнең тәнебездә ул күңелебезнең халәте белән бәйле. Әгәр дә кешенең күңеле күтәренке булса, аның зәгыйф тәне дә бик зур, бик көчле эшләр кыла. Ләкин шул ук вакытта без күрәбез, сынау йорты сынаусыз булмый. Һәм монда гел шатлыклар, гел сөенечләр генә килми. Еш кына без Аллаһ Тәгалә безгә вакытлыча биргән нигъмәтләрнең бездән китүен күрәбез. Еш кына без күпме тырышып, күпме көч куеп, күпме дуа кылып та тырышлыкларыбыз нәтиҗәсез калганны күреп, күңелләребез төшә. Кәефләребез бетә. Һәм шул вакытта без күрәбез, һәм без моны сизәбез. Күңел төшенкелеге килгәч, кешенең кәефе, күңеле төшкәч, хәтта сау сәламәт булган, көчле булган тәне дә аның алга барасы килми. Ул үзенең көчен югалта. Ул үзенең дәртен югалта. Һәм шуңа күрә сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгаләгә дуа кылып ялварганда: "Раббым, сакла мине күңел төшенкелегеннән." Менә бу апатия дип әйтәбез. Шушы күңел төшенкелегеннән сакла мине дип әйтә иде. Ни өчен? Чөнки күңел төшенкелеге ул ышам дигән кошның канатларын сындыра. Сау сәламәт кешене көчсез итә. Хәзрәт имам булгач, мәчеткә күп кешеләр килә. Һәм еш кына сау сәламәт булган ирләр киреп утыралар. Үзләренең моңзарларын сөйлиләр. Менә хәзрәт 1 ел, яки менә хәзрәт 2 ел бер нәрсә эшләгәнем юк. Ни эшкә чыгасым килми. Образованием бар, инженер булып эшләдем. Менә тормышта бер сынау килде, күңелем сынды, хәлем бетте. Зәгыйф, авыру, гарип кеше кебек, көн-төн өйдә ятам, бер нәрсә эшли алмыйм, үземнең кулымда бармый дип, еш кына шулай зарланучылар бардыр. Һәм шул ук вакытта күрәбез, кай вакыт аягы кулы йөрмәгән кардәшләребез. Субханаллах. Барасың шуларның хәлен белеп, бераз гына күңелен күтәрәм дип, ул сине каршысына утыртып, шундый вагаз сөйли сиңа. Аягы кулы йөрмәгән кардәш, синең канатларың чыгып, син аның күңелен күтәрәм дип барган идең, ул синең күңелеңне күтәреп, сине озатып җибәрә. Менә шуңа күрә без күрәбез, кешенең көче, кешенең алга барырга булган дәрте, дарманы тән саулыгында гына түгел,
аның көңіл халетіндедір. Шуңа күрә дә безнең динебездә көңіл төшенкелегенә бирелмәү дигән нәрсә бар. Безнең динебездә арабыздан кемнеңдер шушындай авырлык килеп, сынау килеп, көңеле төшсә, шибәр матур булган йөзендәге ак йөзе каралса, күзләре моңсуланса, һәм менә шушылай авырлыкка чумып йөргәндә кардәшләре күрсә сөннәт булып тора. Ничек тә булса шушы күңеле төшкән кардәшнең күңелен күтәрергә. Ничек тә булса аның күңелен каплаган, кояшын каплаган болытларны куып, аны дәртләндерергә, менә бу безнең кардәшлегебез булып тора. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям нинди көч куәт иясе. Физик яктан булсынмы, ул кылыч тотып чыкса, сахабалар әйтәләр иде, сугыш кырында Пәйгамбәребез тоткан флангыны беркем дә тота алмады. Чөнки аның сугыш кырында кулы каты иде. Аның сабырлыгы, аның түземлеге, русча әйткәндә выдержкасы, ул әлбәттә тиңдәшсез иде. Ләкин шуңа карамастан, сөйкле Пәйгамбәребезнең тормышында шундый сынаулар килде. Аның да күңеле төшә иде. Аның да йөзендәге кояшлары бетә иде. Хәтта бер вакыт Гомар ибн Хаттаб радиллаһу анху сөйкле Пәйгамбәребезне шул кадәр кәефсез, шул кадәр моңсу итеп күргәч, аның йөрәге әрни башлады. Аның йөрәге үзен кая куярга белми башлады. Шунда әйтте: Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди, мин аны хәзер көлдерәчәкмен диде. Аллаһ белән ант итәм, я сделаю все, чтобы он засмеялся диде. Бу нәрсәне күрсәтә? Без мөселманнар, без бер-беребезнең күңелен күтәрергә тиеш. Хәтта арада кемгәдер башка сыймаслык сынау килсә, ул кая куярга, нишләргә белмәсә дә, без аны: ой, дустым, башың биткән икән, ой, күп түзә алмассың инде дип әйтергә тиеш түгел. Киресенчә, без аның күңелен күтәрергә тиеш. Хәтта үлергә яткан, авырып яткан, бәлки яман шиш ракның соңгы стадиясында булган кардәшеңә килгәч тә, аның күңелен төшерергә түгел, аның күңелен күтәрергә кирәк. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва салламның авыру янына килгәч кылган дугасы нинди? Ла бәс. Ла бәс. Проблема юк. Тахурун иншааллах. Терелерсең иншаллах. Терелерсең иншаллах. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям авыру янына килеп: "О, зак түзмәссең инде. Тәкъдирен килгән, үзенекен эшләй инде ул" дип әйтмәйде. Күңелләрен күтәрә иде. Чөнки күңел халәте кешенең тәненә көч бирә. Күңел төшенкелеге сәламәт тәнне дә зәгыйф, гаҗиз, көчсез итә. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва салламның бик күп мәртәбәләр, кайбер галимнәребез әйтә, иртә һәм кич кыла торган дугалары арасында шундый дуга булган. Бу дуганы Анас ибн Малик радиллаһу анху тапшыра. Бу Бухари, Муслим җыентыкларында килә. Аллаһумма, Пәйгамбәребез әйткән: "Я Аллаһ, инни аъуду бика". Я Аллаһ, мин сыйынам сиңа. Аъуду бика дигән сүз ул дуганың бер төре, истиаза дип атала гарәп телендә. Ягъни, Раббым, мин синең саклауыңны сорыйм. Я прошу твоей защиты от вреда чего-либо, кого-либо. Шуңа күрә аъуду биллаһи минаш шайтанир раҗим дип әйтәбез. Аъуду биллаһ дигән сүз прошу защиты у Аллаха. Аллаһның саклавын сорыйм. Нәрсәдән? Минаш шайтанир раҗим. Таш атып куылган шайтаннан диде. Шуңа күрә аъуду дигәч, димәк мине сакла дигәнне аңлата. Аллаһумма инни аъуду бика. Я Аллаһ, сакла мине. Нәрсәдән? Минал хамми вал хазани. Күңел борчуларыннан, күңел төшенкелекләреннән һәм кайгылардан. Вал аҗзи вал касали. Сакла мине гаҗизлектән. Гаҗизлек, көчсезлек, булдыксызлык дигәнне аңлата. Вал касали, ялкаулыктан. Вал бухли вал җубни. Сакла мине саранлыктан һәм куркаклыктан дигән. Ва дала'ид дайни ва галабатир риҗал. Сакла мине
әҗәтләрнең басымыннан, әҗәтләр йөгеннән һәм вагалабатир риҗал һәм ирләрнең, кешеләрнең каһарыннан ди. Аларның миңа карата золымлык кылуларыннан ди. Менә шушы дуасында Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям Аллаһы Тәгаләдән сорады, бир дип түгел, сакла мине дип, киресенчә миңа бирмә бу хәлне дип. Һәм шунда 8 әйберне искә алды. 8 әйберне искә алды. Һәм шуларның иң беренчеләреннән 8 әйбер 4 пар була. Иң беренчеләреннән нәрсә диде? Минәл һәмми вәл хазани диде. Борчулардан һәм кайгылардан дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Күп вакытта без Пәйгамбәрбезнең хадисләрен һәм дуаларын укыганда күрәбез җәмәгать. Бигрәк тә гарәп телен белгәннәр бераз гына без күрәбез, бер үк сүз берничә мәртәбә кабатлана. Ләкин төрле сүзләр белән килә. Менә монда дагы Пәйгамбәрбез мине сакла борчулардан һәм кайгылардан. Минәл һәмми вәл хазани диде. Гарәп теле ул бик бай тел. Әгәр дә кемдер сездән сораса, ни өчен Аллаһ Коръәнне гарәп телендә үзенең соңгы кешелеккә булган соңгы мөрәҗәгатен кыямәт көненә кадәр бердән-бер Аллаһның бөек китабы булып калачак мөрәҗәгатен гарәп телендә иңдерде дип сорасалар, бигрәк тә безнең кайбер диннән ярак булган татар милләтчеләребез, аларга бөтенләй бер татарча кирәк. Менә шуңа күрә сорасалар, сез әйтегез. Гарәп теле кебек бай, гарәп теле кебек мәгънәле, гарәп теле кебек тирән тел юк башка. Юк җәмәгать. Бу иң хәерле, иң бай телдер. Мин моны татар булсам да әйтәмдер. Шуңа күрә гарәп телендә әгәр дә син бер хадисне, бер дуганы шәшми, түкми татар теленә, рус теленә, инглиз теленә тәрҗемә итәргә уйласаң, синең ул адаптер булып чыга. Син башка телдә аның бүтән мәгънәсен биреп бетерә алмыйсың. Шуңа күрә без хәзрәтләр дә гарәп теленнән алабыз да, кайсылар инде бераз гарәпчә белә, татарчага күчерәбез, русчага, ләкин без беләбез. Бу 220-дән без калдырабыз 120 генә. 220 вольттан без калдырабыз 120, әле бәлки тагын да әзрәктер. Чөнки гарәп телендә булган менә бу синонимнарны гына аңа сүз табып булмый җәмәгать. Аңа сүз табып бетереп булмый. Һәм һәрбер сүзнең үз мәгънәсе бар. Гарәп телендә бар шундый исемнәр, аларның 500 синонимы булырга мөмкин. Ва һәрбер синоним ул күрсәтә аның ниндидер мәгънәсен. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез минәл һәмми вәл хазани дигәч, без аның икесен дә борчулар, кайгырулар дип әйтәбез. Ләкин икесенең дә мәгънәсе бар. Галимнәребез әйтә, Пәйгамбәрбез иң беренче сакла мине һәм дигән әйбердән диде. Нәрсә ул һәм? Ул борчу. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, гарәп телендә һәм сүзе ул киләчәк өчен борчылу дигәнне аңлата. Ә хазан сүзе анда икәү килә. Ансы үткән заман өчен борчылу ди. Берсе киләчәк өчен борчылу, ә икенчесе үткәнең өчен борчылу ди. Шуңа күрә сорау туа. Нигә Пәйгамбәрбез икесен дә әйтте? Чөнки без сезнең белән уйлап карагыз. Менә шушы 2 полюс дип әйтәбез. 2 юнәлеш өчен борчылып яшибез. Без качан яшибез? Без бүген яшибез. Ләкин бүген ник безнең күңелебез тулы, башыбыз тулы кайгы? Чөнки без бик каты кайгырабыз. Яки киләчәктә буласы әйбер өчен, яки үткәндәге өчен борчылабыз. Киләчәк өчен ничек борчылабыз? Авыру кешегә бер табиб әйтә, карале синең бу авыруың бетте, яки балаңның авыруы ныгып китергә мөмкин ди. Менә шундый хәл булырга мөмкин. Әле ул булмаган. Әле ул кайгы килмәгән. Бетте моның йокысы юк. Бетте моның тормышы юк. Бер нәрсәгә шатлана, бер нәрсәгә сөенә алмый. Булмаган әйбер өчен кайгырып, нәрсә эшли? Бөтенләй хәлдән тая. Яки мәсәлән, илдә ниндидер кризис башлана. Ниндидер экономический үзгәрешләр була. Һәм безгә инде тизрәк телевизорлардан, интернетлардан әйтәләр: "О, баш бетте. Исегездәме? 1-2 ел элек
Все, Рәсәй бітті дегеннәре. Все, ақшабыз бітәшәк. Все, біз бүтін дүния бізден бикләнәшәк. Все, біз санкцияларға ілігеміз. Біз мұнда бір нәрсе болмайшақ. Қайсығызның нәрсесі кимеді? Қайсығызның машинасы искірді? Қайсығызның кәштөмі күлмәгі искірді? Қайсығызның ризығы бітті? Әбит, көп мі қайғырдық жамағат? Көп мі қайғырдық? Хатта біз өзіміздің хазіретлер біле жиылып, шай ішеміз, сөйлесеміз. Bir sayta qora mana tizdan kelir deb aytganlari qachon kelami ekansan endi dey. Shundan so'ng birov ayta, "Menda kecha o'qidim" de, "Ali hozir tugul, sentyabrda kelashak" dey. Sentyabrda kelashak dey. Yarar sentyabrni kutdik. Nishik shay ichdik, nishik oshiymiz, nishik rizqlanamiz, nishik masjidga yuramiz, nishik namoz o'qiymiz, nishik kiyinamiz, xotinimizni, bolalarimizni naq shulay. Shundan bir hazrat aytdi, "Qoratdagi sentyabr yetdi bitdi, ali yo'q bitdi." Shunga ko'ra jamoat нәрсәшле шайтан. Әлі булмаған білән сені қорқыта. Әлі келмеген. Шыннан да жәмәғат тұрмышта қайбір сынаулар келе. Ләкин шайтан бізні нешек алды? Міне сеңа тизден шушы ауырлық келе деп, ол сені қорқытып, үркітіп, сен шуңа қайғыра хәлден таясың да, сынау келуге, күрешірге хәліңді күшіңде қалмай. Шуңа күрә пейғамбарыбыз нәрсә дейді? Аллах сақла мені һәм деген әйбірден. Әлі келмеген, әлі булмаған қайғыдан сақла мені. Шуңа күрә иртәгәсе көн әлі келмеді, ол Аллах қолында. Хамыл сеңа нишек келешек? Нишек келешек? Ана Аллах қына біле. 50 кіші ашатайдық. 50 кіші ашатайдық өзіміздің периодта. Пандемия келді. Бізге бүтін кішілер айттылар, сіз жүлерлер дей. Сізді ең ауыр вақытта кіші ашата башладыңыз дей. Сізге де спонсорлар келмейшек, бір кім сізге ярдам етмейшек дей. 50 кішіден 2000 кішіге мінді. Анарысын СВО башланға шейттілер, бүтін сіздің спонсорларыңыз қошы бітәшек дей. Әлхамдулилля, анда біздің онға яқын точкейді 20 точкаға айланды. Аллахның ризығы жәмәғат. Бүтіні біздің ризығыбыз Аллах қолында. Біздің Америка шата штолы. Біздің Европа шатамы. Ар-Раззақ, Аллах біздің шата. Шуңа күрә келмеген, булмаған нәрсәгә қайғырып, біздің хәлібіз біте. Күрешірге күшібіз қалмай. Міне шайтан шуның білән бізді нишли алды. Бұл біріншісі, икеншісі минәл хазани. Хазан. Ол үткен үшін қайғыру дей. Әйе жәмәғат, тұрмышта қай вақыт қаядыр баш эшләп бетермей, қаядыр қорқып қаласың, қаядыр дұрыс эшләмисең, һәм қайбір сенің эшләрең яки нәрсәнедер эшләмәүләрең үкенечле булып чыга. Ләкин бүген бүтін эшеңне ташлап, утырып башыңны тотып күпме генә еласаң да, яки башыңны күпме генә диварларга берсәң дә, ул әйберне син ничек төзәтәсең? Юк. Шуңа күрә үткән Аллаһ Тәгалә үзе кешерсен. Шуннан безгә гыйбрәт алып, алга таба барырга кирәк. Ләкин шайтан нишли? Бу яктан киләчәк белән безне бергәләсә, барма алга таба дип, әтеге яктан үткән белән ыргаклары белән тартып безне арка тарта, бармас өчен. Хәле безне битерә. Шуңа күрә шундый хикмәтле аят бар Коръәндә. Җәннәт әһелләре җәннәткә кергәч, алар берсе дә кайгырмаячак киләчәк өчен. Ни өчен? Чөнки иртәгәсе көнем ничек булыр микән? Иртәгә нәрсә ашармын микән? Хатыным, балам нәрсә ашар микән? Анда кайгырмыйсың. Бүтән әйбер бар. Ә үткәнне Аллаһ Тәгалә нишләй? Сөртә. Үткәнне сөртә. Хәтта ир белән хатын үпкәләшкән булсалар, хәтта ике кардәш әрләшкән булсалар, Сират күпер алдыннан бүтән үпкәләрне битерәләр, бер-берсенә биреп. Җәннәттә бер кемдә bir-birsin күреп, "Каралы, син мине бит алдаган идең теге вакытта базарда, миңа җимеш саттың, ишрек. Син дә җмакта йөрисең мине" дип бер кемне дә искә алмаячаклар. Бер кемне дә. Аллаһ Тәгалә үткән кайгыларны Сират алдыннан хәл иттерә. Хатын да, ир дә бер-берсенең әйтмәячәк, хатын 50 ел буе синең белән интектем, инде җмакта да синең белән яшәм бит дип. Шуңа күрә битерә. Менә моңа дәлил, тагын дәлилләрнең берсе Фатир сүрәсе 34-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә, җәннәткә кергәч ди кешеләр әйтерләр ди: "Ва қалу алхамдулиллах". Алхамдулиллах, Аллаһка хәмд, мактау булсын. Аллази азһаба аннал хазан. Аллаһ безнең бүтән үткән кайгыларыбызны юкка чыгарды ди. Шуңа күрә җәннәттә һәм дә булмый, хузында,
булмый. Һәм пәйгамбәребез әгәр дә җәмәгать карагыз, нинди көчле, нинди рухлы кеше, нинди сабыр кеше, әгәр дә сөекле пәйгамбәребез пәйгамбәр булып та шушы нәрсәдән сыйынган икән, Раббым сакла мине кайгыдан, кайгырудан, борчылудан, күңел чөнкелегеннән, димәк, бу чыннан да шайтанның зур коралы. Чөнки сөекле пәйгамбәребезгә еш кына шундый сынаулар килгән. Аңа килгән сынауларның меңнән бер өлешен генә Аллаһ безгә бирсә дә, без сыныр идек. Ләкин Аллаһ рәхимле, ул безгә бирми ул сынауларны. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хатынының башым авырта дигәннән соң да нәрсә диде? Әгәр дә без пәйгамбәрләрнең башыбыз авыртса, ул икенче төрле авырта диде. Хәтта пәйгамбәрләрнең башы авыртса, кулы кайсыдыр сызласа да, ул башка уровеньда сызлый. Без түзә алмый торган дәрәҗәдә. Шуңа күрә җәмәгать сынаусыз бер кемдә булмый. Әмма кешенең күңеле төшәргә тиеш түгел, кешенең күңеле күтәренке булырга тиеш. Һәм шуннан соң инде сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям вәл аҗзи вәл касали гаҗизлектән сакла мине диде. Гаҗизлек җәмәгать ул булдыксызлык. Менә ни Аллага, ни бәндәгә диләр бит кайбер кеше. Аңлашыла, әгәр дә аның яше 90-нан арткан, ул үзен карый да алмый, калак тотып ашый да алмый, андый кешеләргә гарәпләр гаҗүз диләр. Гаҗүз. Ул инде дряхлый старик, дряхлый старушка дип атала. Ләкин кай вакыт без күрәбез сау сәламәт егетләр, сау сәламәт кызлар бер нәрсә эшли алмыйлар. Куллары бер нәрсәгә бармый. Бер нәрсә булдыра майтара алмыйлар, бер нәрсә эшлиселәре килми. Менә бу гаҗизлек, көчсезлек бу. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы гаҗизлектән безне сакла диде. Икенче бер дугада хәтта картлык гаҗизлегеннән дә сакла диде. Кеше кулына калганчы китеп барырга диде. Һәм икенчесе ялкаулык диде. Ялкаулык җәмәгать. Нәрсә ул ялкаулык? Кешенең нәрсәнедер кылырга мөмкинлеге, көче була торып та ул аны эшләми. Чөнки аңа ленивымын эшләргә. Ул ялкаулана. Һәм ялкаулык җәмәгать ул зур бер шир булып тора. Ул бер замананың афаты да булып тора, чөнки бүген без күрәбез физик кичкенәдән физик хезмәт эшләүләр әз. Бүген күбебез басуга чыгып, басуда эшлисе юк. Күбебезнең бүгенге көндә өйдә хатын-кызларның да су буйларына төшеп кирләр юасы юк. Менә шушы безнең комфорт шартлар безне еш кына ялкаулыкка кертә һәм кызганыч шуңа күрә дә бүген сау сәламәт булган күпме ир егетләр, күпме кызлар дөньяны дер селкетеп тырышасы эшлисе урында дәүләтне сүгеп, хөкүмәтне сүгеп, дөньяны сүгеп, кешеләрне сүгеп, тик яталар мониторга карап, хезмәт итмиләр. Менә бу ялкаулыкның бер афаты. Пәйгамбәребезнең сахабасы Абдулла ибн Мас'уд әйткән: "Яратмыйм мин шундый кешене ди, шөгыльсез кешене яратмыйм ди. Шөгыль ул занятие. Человек всегда должен чем-то заниматься". Поэтому Абдулла ибн Мас'уд сказал: "Я ненавижу незанятого человека", дигән. Я его ненавижу. Когда человек он не занят ни мирским, ни вечным ди. Мусульман кешесе, он всегда должен быть занят. Или занят мирским, трудится, работает, зарабатывает, борется, вперед продвигается, обеспечивает себя, свою семью, свой бизнес развивает, закат дает. Он занят. Чем занят? Мирским, альхамдулилля. Или же он должен быть занят вечным. Или он совершает намаз, или он читает книгу Аллаха, или изучает религию ислам, или поминает зикр, имя Всевышнего Аллаха, но он всегда должен быть занят. Поэтому Абдулла ибн Мас'уд сказал: "Я ненавижу незанятых людей, которые не заняты ни мирским, ни вечным". Шуңа күрә җәмәгать ялкау кеше ул булдырала, ләкин эшләми. 4 рәкъәгать намазны ул рәхәтләнеп басып укый ала, ләкин укымый. Бу китапны ул рәхәтләнеп алып укый ала, намаз тәртибендә өйрәнә ала. Мин беләм шундый кешеләрне 5 ел сөйләп йөриләр инде. Менә өйрәнә алмыйм бит әле намазны, менә өйрәнә алмыйм бит әле. Институт бетергән, магистратурасын бетергән, дөнья куам дип. Җәннәтле итә торган кичкенә генә китапны укый алмый. Шуңа күрә ялкаулык ул зур афат булып тора. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям
Вәл бухли вәл джубни, саранлык һәм куркаклыктан диде. Саранлык, Аллаһы Тәгалә биргән белән бүлешәсе килми, ләкин ул белми. Аллаһ бирүчегә бирә. Үзендә калдыручыныкын барыбер тартып ала. Аллаһ юлында бирмәдеңме? Взятка илтеп бирәсең. Аллаһ юлында бирмәдеңме? Прокурорына башкасына бирәсең. Аллаһ юлында бирмәдеңме? Штрафыңны түлисең. Аллаһ юлында бирмәдеңме? Югалтасың. Шуңа күрә Аллаһ бирүчегә бирә. Ә инде ни өчен куркаклык диде? Чөнки галимнәребез әйтте, саранлык белән куркаклык алар ике бер туган брат диделәр. Ни өчен? Кеше саран чөнки курка. Әгәр дә кешегә бирәсе булса, шайтан килеп куркыта. Нәрсә ди? Бирмә ди, үзеңә калмый бит ди. Бирмә ди, балаларыңа җитми бит ди. Кирмә бу эшкә ди, акчаң күп китәчәк ди, җиткерә алмаячаксың ди. Ул белми. Мәчеткә кирип китсәң, аны Аллаһ сала. Бар шундый кешеләр, мәчет салам дип бисмилла әйтеп кирип китәләр, акча бирә дә алмыйча калалар. Ничә кешене беләм. Акчасын да бирә алмыйча кала, башкалар киләләр дә бу эшне эшләп китәләр. Менә шуңа күрә җәмәгать батыр кеше генә мәчет сала, батыр кеше генә бизнес алып бара, батыр кеше генә оешма төзи, батыр кеше генә күтәрелә. Куркак кеше ул гомер буе куркып яши. Менә шуңа күрә шайтан куркыта һәр вакыт. Бирмә, калмый, эшләмә, башкалар эшләсен ди. Шуңа күрә вәл бухли вәл джубни, саранлык һәм куркаклыктан сакла. Һәм соңгысы далауддайн, әҗәтләр йөге. Дала сүзе кабырга дигән сүз. Кабырга ул нинди? Ул кәкре. Әгәр дә кеше үз җилкәсенә әҗәт алса, шушы әҗәт аның позвоночнигын кәкрейтә. Аның тормышын кәкрейтә. Ни өчен? Чөнки әҗәт һәр вакыт тарта үзенә. Шуңа күрә Пәйгамбәребез нәрсә диде? Әҗәт астында кәкрәюдән сакла мине диде. Әҗәт ул илмәк диделәр галимнәр. Аның башы түбәнчелек, унижение, чөнки син барып кемгәдер әҗәткә сорыйсың. Ахыры үкенеч ди. Үкенеч ди, чөнки бирмәсәң, йөрмәсәң, вакытында кайтармасаң, кыямәт көнендә үз өстеңә күпме гөнаһ аласың. Шуңа күрә Ислам һәр вакыт безне кисәтеп килде. Әҗәтсез булдыра аласың икән, кирмә әҗәткә. Бүген безнең бөтен тормыш әҗәт. Сегодня у нас жизнь долг. Бүген банклар әйтә, "Эй, алмады, менә без сиңа үзебез алабыз" ди. Телевизорда алмады, без сиңа үзебез алып бирәбез ди. Машина алмакчаңа рәхмәтмәди, без сиңа үзебез алып бирәбез ди. Әле кайчан ничә еллар элек бер туганым телевизор алып кайткан 50 меңгә. Ул вакытта 50 мең, әле хәзердә 50 мең мин аңлайм, телевизорга ни өчен бирәсең? Ул вакытта 50 мең кытышкыч акча. Ник алдың моны дигәч, мин аны акчага алмадым бит ди, кредит калдым ди. Шайтан ничек алды? Бу бит акчага түгел. Банклар әйтә, "Кирәкми акчаңа рәхмәтмә, әйдә без алып бирәбез дә." Аннан ул 50 мең ничә меңгә әйләнә. Менә шуңа күрә нәрсә? Кеше әҗәткә яши. Кайбер кешеләр әҗәткә өйләнәләр. Кыйбатлы машиналар алып, кыйбатлы костюмнар үз аңды түгел инде, ул кызны алдамакчы булалар. Ул бер көнне барыбер аңлый бит инде хәерчегә кияүгә чыкканын. Менә шуңа күрә нәрсә? Ислам әйтә. Риза Фахриддиннең әҗәт турында бик яхшы вагазы бар. Ышанышка ялгап, сабыр итеп, лучше фақир булып яшәди, ләкин әҗәткә кирмәди. Чөнки әҗәт кешене битерә. Әҗәт ул ваҗиб, фарыз булып тора. Әҗәтеңне түләмичә садака бирмә. Әҗәтеңне түләмичә хаҗга барырга хыялланма. Әҗәтеңне түләмичә кемгә син әҗәт тиеш, шуның рөхсәтеннән башка гомрәгә барма. Менә Рамазан җитә, әҗәтләрең бармы? Башта әҗәтләреңне түләннән авыз ачтырасың. Әҗәт безгә күпме савапларны яба. Әҗәтне түләү ваҗиб җәмәгать. Гомрең сөннәт. Кешене авыз ачтыру ул нәфил, әҗәтеңне түләү вакытында ул фарыз, ваҗиб булып тора. Хәтта гыйбадәтең кабул булмаска мөмкин, чөнки син кемнәндер алып, кайтармау сәбәпле аны авыр хәлгә калдырасың, аны рәнҗетәсең. Менә шуңа күрә динебез ничек булдыра аласың? Әҗәтләрдән каш, әҗәтләрдән кытыл дип әйтә. Һәм соңгысы ул да әҗәт белән бәйле. Вагалабатир риҗал диде. Кешеләрнең каһарыннан, от притеснения людей диде. Күп вакытта нигә ишек төбендә машина белән утыралар пацаннар? Чөнки синең әҗәтләрең бар. Күп вакытта нигә кеше мәчеткә йөри алмый? Күпме кешене мин белән мәчеткә йөрмәй? Чөнки мәчеткә килсәләр, ул тегеңә тиеш, моңа тиеш. Нәрсә эшли? Кешеләрнең притеснениесына төшә, чөнки үзе гаепле.
Менә шуңа күрә Алла сакласын җәмәгать. Мин беләм шундый кешеләрне телефоннарын алыштыралар. Безнең сакаллы мөселман кардәшләр телефоннарын алыштыралар. Әллә нинди каядыр читкә генә мәчеткә качып пысып йөриләр. Рәхәтләнеп мәчеткә йөри алмыйлар. Чөнки ярты җәмәгатьтән әҗәткә алганнар, түләмиләр. Менә шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы нәрсәләрдән безне сакла диде. Бу дуганы өйрәнегез, иртә кич укыгыз. Әгәр дә инде сөекле Пәйгамбәребез булып, шушы фитнәләрдән мине сакла дип әйтсә, димәк безгә гади, зәгыйф мөселманнарга бигрәк тә шушы нәрсәләрдән Аллаһның саклавын сорарга кирәк. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.